Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Мәликәс ягыннан автобус белән ГЭСка барып була. Шәһәрнең җәмәгать транспорты картасында нинди үзгәрешләр, Лилия Гатина белеп кайтты. Бер чаллыга аена 15 литр алкоголь туры килә. Чаллыда законсыз хәмер сату белән ничек көрәшәләр? Исламга беренче адымнар ясарга булышалар. Нур Ихлас мәчетендә 5 атналык курслар башлана. Зәбистәсеннән һәм Мәләкәс аръягыннан ГЭС һәм Сидоровкага барып булам. Җиңүнең 40 еллык урамыннан да тимер кую заводына кадәр автобуста барып җитеп булам. Шулда 2 яңа маршруты хәрәкәт итә башлады. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. 6 номерлы автобуслар Зәп бистәсеннән Мәләкәс аръягы ГЭС, Сидоровка һәм ит комбинатына кадәр йөрәячәк. Бүген иртән рейска аз сыйышлы 6 автобус чыкты. Маршрутта 10 микроавтобус эшләячәк, көтү интервалы 7-8 минут. Мәләкәс ягыннан йөргәндә безгә уңайлы бу маршрут белән йөрергә. Ни өчен уңайлы ул сезгә? Безгә кирәк остановкаларга тиз барып җитәбез. ГЭСка, Сидоровкага. Элек менә ничек йөри идегез? Элек тукталыш буенча пересадка белән йөри идек. Җиңүнең 40 еллыгы урамында да яңа маршрут барлыкка килде. Тест режимында 40-нчы автобуслар иртәнге сәгать 6-дан йөри. На сегодняшний день вот мы подготовили одно в тестовом режиме и запускаем 2 машины. Будет ходить, значит, кузнечный завод по 40 лет по дружбе народов с выездом на Мира. И через Чулман будет возвращаться по этому же маршруту обратно до Кузнечной. Конечный Кузнечный. Әгәр яңа маршрутларга ихтыяҗ зур булса, автобуслар сонын арттырачаклар. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Татарстан шикләреннән 15 километр ераклыкта Африка дуңгыз чумасы табылган. Шул уңайдан республика белгечләре дуңгыз асраучыларга профилактика чаралары турында искәртә. 16 гыйнварда Самар өлкәсендә Кошки районы урман хуҗалыгында үле кабаннар табылган. Аларында 4-5 ай яткан булырга мөмкин. Лабораторияда тикшергәч, Африка чумасы расланган ди белгечләр. Әлеге вирус шулай ук Ульяновск өлкәсендә Владимир шәһәрендә дә табылган. Дуңгызлардан кала бу вирус белән башка хайваннар һәм кешеләр авырмый. Татарстанда 2016 елда Нырлат районы Сосновка авылында АЧС вирусы табылган иде. Ул вакытта 498 баш дуңгыз яндырып юкка чыгарылды. Тукай районында дуңгызчылык белән шөгыльләнүче предприятие бар, шуңа да бу вазгыять контрольдә. Оешмада саклану чаралары көчәйтеләчәк. Шәһәрдә бер кешегә уртача 15 литрдан артык алкоголь туры килә. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Дәүләт алкоголь инспекциясының Чаллы бүлеге башлыгы Гөлшада Вафина шуның хакта хәбәр итте. Торак йортларда урнашкан алкомаркетлар мәсьәләсен ничек хәл итәргә тулырак алдагы сюжетта. 2019 елның 12 айы ішінде халык контролена алкогольның законсыз сату турында 1384 шикаят теркәлгән. 345 очракта хукук бузулар расланган. Намуссыз эшмәкәрләргә карата административ эшләр кузгатылган, штрафларның гомуми суммасы 4,5 миллион артык. Несмотря на значительно возросшие штрафные санкции, по-прежнему выявляется большое количество нарушений при реализации пивной продукции в неустановленное время. Алкогольле әйләнешне өлкәсендә ачыкланган хукук бузулар күрсәткече буенча Чаллы беренче урында тора. Шуңа да карамастан шәһәр мэры Наил Мәхдиев берничә тапкыр закон бозсалар эшмәкәрләрнең лицензиясын алырга дип белдерде. Если люди не понимают нормального отношения, нормального языка, государственных надзорных органов, у нас такого инструмента, кроме вас, нет в городе. Либерализм уберите. Если люди неоднократно нарушают, с лицензией они должны расстаться. Не умеешь торговать, не хочешь торговать, не хочешь соблюдать законодательство по времени, там, несовершеннолетним. Чего мы уговариваем? Иң проблемалы мәсьәләләрнең берсе булып элегегечә үк торак йортларда хәмер сату. Хәзер бу федераль дәрәҗәдә җайга салына һәм шәһәр лицензия бирүдән баш тарта алмый. Бу проблеманы хәл итү өчен Наил Мәхдиев законга кертелгән үзгәрешләрне югары дәрәҗәдә алга җибәрү өчен эшче төркем төзергә һәм Дәүләт Советы һәм Дәүләт Думасы депутатларына мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итте. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Социаль иминет фонды вәкилләре Чаллыга килде. Узган атнада без инвалид балаларның ата-аналары белән социаль иминет фондының шәһәр бүлеге директоры белән очрашуы турында сөйләдек. Ата-аналар үз акчаларына сатып алган кирәкле җиһазлар өчен шактый әз компенсация түлиләр дип зарланган иде. Уңай якка үзгәреш бармы? Теманы Эльвина Андрова дәвам итә.
Şollu ota-onaların kompensasiyalar төлөө суммалары һәм сроклары, санаторийларга юлламалар белән тәэмин итү һәм реабилитация чараларының сыйфатсыз булуы борчый. Оксана Федосееваның баласы 9 килограмм авырлыкта булган вакытта параметрларына туры килми торган коляска биргәннәр. Это я села. Как я должна ребенка вот такого посадить? Что у нас в результате, что у нас идет? Ребенок вот так, у нас сколиоз, у нас искривление, мало нам, да, одних болячек. Мы под каждого ребенка индивидуально, к сожалению, сейчас не можем привести. То есть мы стараемся обхватить максимально всех, потому что там несколько тысяч получателей, и поэтому пытаемся максимально приближенно разбить на эти группы и вот обеспечить тем, в чем люди нуждаются. Сыйфатсыз техник чаралар белән тәэмин итүче намуссызлар күп дип аңлатты Геннадий Титов. Кайберәүләр үз хукукларын белмичә сыйфатсыз товарны кабул итә. Курьер инвалид коляскасын заказчыга өенә алып килергә, тартманы аның каршында ачарга һәм җыеп бирергә тиеш. Сыйфаты канәгатьләндермәсә, товарны кабул итү актына кул куярга кирәкми. Барлык ата-аналарны борчыган тагын бер проблема сыйфатсыз подгузниклар. Ачыклык өчен әниләр дәүләт контракты кысаларында бирелә торган һәм үзләре сатып алган подгузниклар үрнәкләрен тәкъдим итте. У того же производителя за такую же цену есть хороший, она поставляет плохой. Вот в чем вопрос. Сораулар күп, аларны бер очрашу кысаларында гына карап битереп булмый. Шуңа да белгечләр һәрберсен аерым кабул итәргә булды. Барлык сораулар да кагазга теркәлде. Җавап якын арада була дип ышандырдылар. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 2020 елның 1 гыйнварыннан хезмәт эшчәнлеге турындагы мәгълүматларны электрон рәвештә алып бару турындагы федераль законнар үз көченә керде. Сез электрон хезмәт кенәгәләре турында бара. Оператор Россия пенсия фонды. Электрон кенәгәләр эш бирүчеләр тарафыннан бирелгән мәгълүмат нигезендә формалашачак, кагаз документында калдырып була. Моның өчен 2020 ел ахырына кадәр эш белән тәэмин итүчегә язмача гариза бирергә кирәк. При увольнении работодатель предоставляет работнику сведения о трудовой деятельности по специальной форме, либо в виде электронного документа, подписанного электронной подписью, как выберет сам работник. Если работник потеряет этот документ, то все сведения всегда можно будет получить из базы данных пенсионного фонда. Татарстанда хукук тәртибен һәм җәмәгать куркынычсызлыгы дәрәҗәсен күтәрү максатыннан урнаштырылган 1200 видеокамерага Татарстан бюджетыннан 83 миллион сумнан артык акча сарыф ителәчәк. Видеокамералар иҗтимагый киңлекләр, урам участоклары һәм тукталышларны күзәтә. Алар видео сурәтне реаль вакыт режимында Татарстанның геопорталы һәм мониторинг пунктларына тапшырыла. Камералар 2013 елдан бирле эшли, Татарстанда аларның саны акыллы шәһәр проекты кысаларында арта бара. Видеоархив серверлары муниципаль районы буенча бүленгән, видео мәгълүмат министрлыкка һәм ГЛОНАСС 112 геопорталына чыга. Ислам дине турында күбрәк белергә теләүчеләрне укуга чакыралар. Республиканың Диния нәзарәте тарафыннан булдырылган «Ислам беренче адымнар» исемле проекты быел да оештырылачак. Дәресләр 8 февральдә башлана, 5 атна дәвам итәчәк. Укучыларны һәр шимбә иртәнге 9-да Нур Ихлас мәчетендә көтәләр. Проект кысаларында шәкертләргә тәһарәт алу, намаз уку, ураза тоту кагыйдәләре буенча белем биреләчәк. Дәресләрне чаллы мәчетләре имамнары алып барачак. Бу сезгә ичрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Данила Мастер. Портрет на памятник бесплатно. 910211. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.